Һәркемдә кайгы борчу, авырлыклар килүдән азат түгел. Шундый вакытта иңне кую, булышлык итү нык кирәк. Моны үз башына килгәннәр яхшы аңлыйдыр. Ә игелеккә шикләр юк. Узган пәнҗешәмбе көнне район мәдәният йортында талантлы якташыбыз, Югары Манчар авылы егете, бик күп җыр конкурслары җиңүчесе, Башкортстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре, популяр җырчы Илшат Сибагатуллин бергә булырга ни җитә дип исемләнгән хәйрия концерт программасы белән чыгыш ясап, зур эш башкарды. Изге чарада район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин, мәртәбәле кунаклар, табигый ресурслардан файдалану һәм экологик иминлек мәсьәләләре буенча республика башлыгы киңәшчесе Расих Хәмидов, Акбузат балалар журналының баш мөхәррире Лариса Абдуллина, Башнефть добыча җәмгыятенең профсоюз рәисе урынбасары Тахир Якупов катнашты. Алар үз чыгышларында Илшат Әнәс улына карата җылы һәм рәхмәт сүзләрен җиткерделәр. Истәлекле бүләкләрен тапшырдылар. Бик зур хезмәт, аның артында Ходай бергән талант, көндәлек эш. Икенче яклап, ул иң беренче безнең районда республикада барлыкка килгән Чакмагыш нефть җәмгыятенең Манчар нефтеннән барлыкка килгән җәмгыятьтә бүген эш куя. Аны беләләр, авторитетлы, үз урынында түгел, Башнефтьнең сотруднигы дип әйтеп. Икенче яклап, бик зур общественный вазифа дип әйтеп була инде безнең общественный вазифа, ул Илешне, Манчар авылын Илешне, Башкортстанны безнең илдә генә түгел, башка илләрдә дә, бик күп төбәкләрдә дә таныткан, белдергән, горурланырлык безнең шәһәребез. Ушундай тавыш менән башкорт, татар һәм башка калыктагы йырлаучы һәм уларга игътибар бирүче, һәм шу йырларда күтәрүче, безнең мәшһүр йырчылардан көч алучы һәм әлбәттә бүген хәйрия концертын оештыручы Илшат Әнәс улына мин зур рәхмәтебезне әйтеп бөтәгез исемнән дә әйтергә. Чөнки ондай кешеләр кирәк, һәм мин Илшат Әнәс улына һәм Сибияна теләренең именлек, һаулык һәм киләчәктә яңа уңышлар. Башка өлкәләр, шәһәрләр Аллаһ Тәгалә уга биргән талантына тугры калып, ошо йырлы үзенең йөрәген, күкрәген ярып килгән йырлы ул халыкка җиткерүен дәвам итә. Ул 25 ел, ул зур вакыйга, зур вакыт шулай бит. Ул вакыт исендә башка өлкәгә китергә мөмкин иде. Ул вакыт исендә ул акса эшләү белән, дөнья көтү белән генә булып китү мөмкин иде. Һәм уга гына ошо иҗади юлында терәктәш булган якташларына, уның гаиләһенә, мин күрәм монда кызымнан улы ултыра бит залда. Уларга шулай зур рәхмәт, ата-әсәһенә зур рәхмәт, ошо моңды уның йөрәгенә һалган ата-әсәһенә. Рәхәтләнеп, хозурланып, тыңлап тордым җырыңны. Синең кебек җырлаучылар берәү, икәү, наверное. Синдәге тын, синдәге моң, синдәге хис тойгылар бер кемдә юк. Тыңлаганда күпләр ашык тойдылар. Җырла диеп Ходай үзе бүләк иткәч тавышны, авырлыксыз җиңеп була сәхнәләрдә алышны. Җырлап җиңеп алып кайттың президенттан зур бүләк. Жигули дигән машина күпләр ала алмый түләп. Сиңа аның ачкычын да бирделәр бугай көчләп. Белмим, әмма ат казанган исемен алдым өстәп. Әллә кемнәр булыр идең? Тумасаң син Манчарда. Манчар ягы, нефть ягы. Аннан авыр качарга. Уфаларда җырлар идең. Табарлар иде штатын. Түләмиләр шул җырчыга нефтьченең эш хакын. Ел зур бик күп түгел. Киләчәгең алдыңда насыйп булсын сине мактап, атказанга нефтьче дип җыелырга тагында. Шулай ук матур чарада җырлык әле телевизион тапшыруның популяр алып баручылары Алина һәм Азат Кәримовлар моңлы җырларын, районның Гүзәл Гатюкеева җитәкчелек иткән Акбузат һәм Илмира Кәлимуллина җитәкләгән Һава Милкево бию коллективлары дәртле биюләрен бүләк итте. Тамашачылар һәр чыгышны көчле алкышлар белән озатып барды.
Әйтергә кирәк, районда изгелек фонды күп еллар эшләп килә. Узган елны гына анда барлыгы 117 мең сумнан артык акча кергән. 17 кеше янгын нәтиҗәсендә зыян күрүчеләр, авыр тормыш хәлендә калганнар, сәламәтлек мөмкинлекләре шикле булганнар 101 мең сумлык ярдәм алган. Әлеге күркәм чара нәтиҗәсендә тупланган матди чараларда авыр тормыш хәлендә калган гаиләләргә, балаларга юнәлдереләчәк. Ринат Хадимуллин, Ойгөл Мулаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.